Пусть наша работа, пусть данный гуманитарный груз приближает нашу долгожданную победу. Изге тилекләр белән Зей халкы Луганскига чираттагы гуманитар йөкне озата. Бу юлы йөк хәрби госпитальләрдә дәваланучы хәрбиләр өчен әзерләнде. Эчке киемнәр, медицина кирәк-яраклары, урын җир әйберләре җибәрәләр. Госпитальләр алгы сызыктагы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыю Зейнең үзәк стадионында алып барыла. Бирегә Әлмәт, Түбән Кама, Чаллы һәм башка районнардан изге күңелле кешеләр кирәк-яраклар китерә. Бу эшне оештыручыларга район башлыгы рәхмәтләрен җиткерде. Данное направление у нас работает по всей Закамской зоне. Мы благодарны нашим соседним муниципалитетам, сельским поселениям из других муниципалитетов, которые включаются. Ну и, конечно, большое спасибо самому организатору Наталье Березиной. Пусть груз без каких-либо происшествий своевременно довезут. И, конечно, почти 70 военных госпиталей пользуются. Район җитәкчелеге, оешма предприятие башлыклары бу эшкә битараф булмаучылар хәер-фатихасы белән йөк машинасы олы юлга кузгалды. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.